яшә дә 1000 кат гыйлем ал диләр. Әйтер сүзең булмаса, әкият булса да сөйлә диләр. Чөнки нәкъ менә әкиятләр, риваятләр, легендалар, алар бит ниндидер теге мәгънәсезлек түгел. Аларда бер уйлап карасаң, билгеле бер кавымның иң кискен, иң җаваплы сәгатьләре дә, чынбарлы күренешләре дә, халыкның уй-фикерләре дә, гыйбрәтле, канатлы сүзе дә, холкы, гадәте, кеше хыяллары да үз чагылышын тапкан. Әмма өйдәге убырлыдан саклана алмассың шул. Үз тарихын белмәгән, өйрәнмәгән халык та ашта, суда, башта, сыйракта пешмичә генә үз әкиятләренең шын мәгънәсенә төшенә алыр микән? Гасырлар кичте, китте еллар, акты сулар, исте җилләр үсеп каплады бу тарихны куе үләннәр. 18нче гасыр уртасында Россия империясын тетрәндергән Идел Урал буендагы түнтәрелешләр, баш күтәрүләр, фитнәләр тарих битләрендә бик тәфсилләп яктыртылган булса да, күренекле дин әһеле, акыл иясе, татар халкының милли азатлык хәрәкәтенең бөек юлбашчысы Батырша каһарманның исеме генә тарих диварларыннан өзелеп төшкән күләгә сыман, яктылыкка һаман сырыша. 18нче гасырның уртасы татар халкы мөселман өчен бик авыр еллар. Чукындыру еллары бит. 20 ел татар халкын чукындырырга тырышканнар. Һәм моңа каршы бу 1755 ел Батырша моны сизгән, әгәр дә без моңа каршы чыкмасак, безне чукындырып бетерәчәкләр. Ул әлбәттә бастырылган, аны җиңеп булмаган, но Батырша җиңгән. Ахырда аны тотсалар да, төрмәгә утырсалар да, иң зур эшләрне эшләп калдырган. Чөнки көчләп чукындыру тукталган моннан соң. Патша бикә сизгән, әгәр дә алга таба да шулай кыссак татарны, ул түзмәячәк. Шуңа күрә дәүләттә тынычлык кирәк. Кисәк кенә ташкын булып калкып чыккан күтәрелеш ташкын булып кире чигенә. Батырша Галиев җитәкчелегендәге восстание 1755 елның җәй башларында кабынып, хәзрәт һәм аның шәкертләре кулга алынгач, берничә айдан сүрелә һәм сүнә. Әмма ялкынлы көрәшченең сүзе үлем уты дөрләгән зинданнардан яңгырый башлый. Архивларда бүгенге көнгә кадәр сакланган Батырша хәзрәтнең гаризнамәсе, халыклар тигезлеге, дин иреге турындагы патшабикә Елизавета Петровнага язылган хаты 18нче гасыр уртасындагы татар халкының көн күрешен, гадәт юлларын, уй-фикерләрен, яшәү рәвешен, моң-зарын, кайгы-хәсрәтен җанлы итеп тасвирлаган автобиографик әсәр безнең көнгә кадәр килеп җиткән аз санлы язма тарихи ядкәрләр исәбендә тора. Динне безгә, исламга кире әйләнеп кайтсак, ул менә исламны саклап калган иң дахик зат, иң зур герой. Шуңа күрә аны без белергә тиешбез. Үзебез белгәнне балаларыбызга киләсе буынга тапшырырга тиешбез. Кызганыч, бик андай әйбер буенча без эшләмибез. Менә безнең Татарстанда Батыршага бәйләнгән Тайсуганда укыган бит инде. Ташкичүдә укыган. Анда мәктәпкә аның исемен бирергә мөмкин, башка әйберләр эшләргә мөмкин. Истә тотарга. Башкортстанда эшләнгән, менә Югары Карыш авылында мәктәп Батырша исемендә. Мин анда ул авылда булдым, конференцияләрдә катнаштым мин анда. Аны онытмыйлар анда. Ну шулай була карамастан монда, ниде, Татарстанда да аны онытырга ярамый. Исемне яңартырга тиешбез, Яңартырга әлбәттә. Гомеренең азагына кадәр Шлиссельбург крепостенең бер кешелек камерада утыруга хөкем ителгән Батырша хәзрәтнең вафаты да тарих төпкеләрендә шишелмичә калган олы бер сер. Аяк кулларындагы бугауларны шишеп, сакчыларын юк итеп Батырша имеш ниндидер сихри көч ярдәмендә күкләргә күтәрелеп очып юкка чыккан. Әйе, бу халык теленә кергән батыр йөрәкле пәһлеванның кара көчләрне җиңеп ирек яулаганы турындагы әкият кенә. Чынлыкта исә Батыршаның үле гәүдәсен шунда ук камера янында табалар. Әмма аның мәңге үлмәс исме, тылсым тулы, көчле, зирәк, Баһадир Батырша турындагы әкиятнең алтын очларына, тирән тамырларына үз көмеш юлын салып калдырган була.
Biz nинди әкиятләрне беләбез? Шүрәле. Әйе. Су анасы. Сарык, сарык кәҗә. Әйе, кәҗә белән сарык. Сайыскан сотник, бака плотник, үрдәк үрәтник булып йөргән заманнардагы әкиятләрне бүген кем укый да, кем белә. Курку белмәс батыр егетләребезне, Батырша, Әйгәли, Таңбатыр, Дутан батырларны да, хәтта дөнья күләм билгеле Самсоннар, Геркулесларны да, үрмәкүч малайлары, фантастик галәм гизүчеләр, трансформер, терминаторлар, аватарлар, Шреклар, Бэтменнар, хатын-кыз мәчеләр, ятрәк кыланыгыз, арт ягыгызга күсе ябышкан нәмәстәкәйләр дип Мөсәгыйд абый Хәбибуллин ашынып әйтер иде. Менә хәзерге балалар, алар бик прагматиклар, әйме? Алар гомумән әйткәндә нидер менә тылсымга ышандырырга мөмкинме, юкмы? Бик авыр балаларны дөрестән дә ниндидер тылсымга, ниндидер менә шундый әкияти образларга ышандыру. Ләкин әле шулай да башлангыч сыйныфларда эшләгәч, мин инде әйтә алам, алар кызыксыналар. Чөнки әйткәнемчә, менә аның заманча булуы һәм инде безнең шушы әкиятләрне, шушы геройларны үзебез аша үткәреп укучыларыбызга, балаларыбызга җиткерүебез дә үз нәтиҗәсен бирер дип өметләнеп калабыз инде. Балаларның төп эшчәнлеге уен һәм алар хыял дөньясына чумып яшиләр, әкиятләрне бик яраталар. Менә татар теленә мәхәббәт уятырга мөмкин нәкъ менә шул әкиятләр аша. Һәм әкиятләрдә хәзерге вакытта инде балалар беләләр, уңай һәм тискәре геройлар бар. Мәсәлән, Marvel, DC фильмнарын алар яраталар, шулай бит? Менә бу яшь егет кем ул? Кем белә? Кем яшь егет? Малай. Телдән телгә сөйләнгән, буыннан буынга күчкән, халык арасында шактый таралган, күпме тарихи чорларны үзендә чагылдырган әкиятләр, риваятләр, легендалар, бик күп төрле төзәтүләр, үзгәрешләр кичеп, безнең заманнарга кадәр барып җиткәннәр бит. Әмма халык хәтере таук хәтере кебек кыска шул. Әкиятләрнең яңалары туганда борынгылары истән чыга да куя. Кайгырма, Гайниямал, бер җаен табарбыз әле дип яшәгән чакларыбыз. Менә без әйтәбез бит инде, әкиятләр, безнең тылсымлы әкиятләр бар, әйме? Ул тылсымлы әкиятләрдә бик күп геройлар бар, бик күп батырлар бар, әйме? Бу батырларның, геройларның тарихта реаль прототиплары булганмы, юкмы? Сез ничегрәк уйлыйсыз? Әлбәттә, тарихта безнең прототиплары булган. Һәм алар безнең халык иҗатында, татар иҗатында сакланалар. 1000 еллар буе саклана. Менә без бүген дә балалардан сорасак, яки теге әзмәз әдәбият укыган кешеләрдән сорасак, Салсал батыр исемен шундук атаячаклар, менә безнең милләттә шундый кеше булган дип. Ләкин шушыны син сорап кара, бүген укытучылардан, Салсал батыр кем соң ул? Аны балаларга ничек дип аңлатырга кирәк дип, бер кеше дә аңлата алмый. Ләкин шушыны бит өйрәнеп, шушының турында баллады язып, балалар шагыйрьләре, балалар әдипләре язып, шушы Салсал батырның кем икәнен isbatlab күрсәтергә тиешләр иде күптән. Баланың күңеле гөлдәй диләр бит. Орлык кына сип шытып чыгарга әзер. Кеше фантазиясе булдырырга теләгән нәрсәнең чагылышы ул. Үз әкиятләребезгә кергән милләтебезнең акыллы, батыр, зирәк угларының исемнәре халык масштабында гамәлгә куелмаса, тарихи гаделлек дигәннәрне кайтарып булыр микән? Сүз чүпләп, ярым сукыр яшәгән дәврләрдән соңда хәреф кортлары әллә ни күп үрчемәде шул. Бу нәрсә белән бәйле? Безнең башка сугылган милләт. Без бик каты башка сугылган милләт, аеруча 1944 елда Сталин күрсәтмәсе буенча безгә теге ЦК КПССның карарларын чыгарып, безнең татар милләтенә алтын урда тарихын һәм борынгы заман тарихын өйрәнүне тыйганнар. Һәм шуннан бирле безнең бер генә галимдә инде 44 елдан соң хәзер ничә ел узган инде? 80 ел үтеп китте, ләкин һаман 80 ел буена аны кире актарып караучы. Димәк, без шәхесләребезне белмибез. Без белмибез. Батырларыбызны белмибез. Аннан гына ишетеп беләбезнең кайбер халык конкрет кем соң ул, кайда сугышкан соң ул, каян донга халык теленә кергән белми.
Юктан бар була алмаган кебек, һәр әкияти батырның да реаль тормышта үз прототипы булган диләр. 985 елда Изге Булгар җирендә безнең ата-бабаларыбызның Киевтан килгән славян гаскәрләре белән татулык турында беренче язма килешү төзүләре дә тарихта сырланып калган. Бу вакыйгалар журналышында нәкъ менә тарихи шәхеснең сал батырның роле зур булган диләр. Әмма ул дәврләрдә никтер аңыбызга татар каһарманының исме түгел, рус әкиятләренә сеңгән пәһлеваннарның Добрыня Никитич, Алёша Попович, Илья Муромецларның исемнәре кирип улаккан. Кылычның көче каләмнең ұшында шул. Моңа бит инде 1000-дә, хәзер ничә ел үтеп китте? 1050 ел дип әйтик. 1050 ел үтеп китте. Без бөтенесе шуны оттык, без шуны популярлаштыра белмәдек. Һәм әкияткә дә кертә белмәдек. Әкияткә дә кертә белмәдек, без аны әдәбияткә дә кертә белмәдек. Ул безнең халыкның күңеленә кирип калмады. Шушыны бит популярлаштырып язарга кирәк иде. Балалар өчен легенда кебек, баллада кебек. Бәйбит урыслар яза белә. Урыслар бит Добрыня Никитичны да яза, Алексей Поповичны да яза, Илья Муромецны да яза. Андый кеше булганмы, булмаганмы, бүген безгә бер кеше дә исбатлап бирә алмый. Шапыралар, әкиятләр чыгалар, кино, мультик һәм башкалар. Һәм ул яши. Булар герой булып йөри. Без үзебезнең менә булган байлыкны күрсәтә белмибез. 150 меңлек монголлар гаскәренә кылычын күтәргән Болгар дәүләте Саксин шәһәренең әмире, кулга алынып та тезләнмәгән, башы чабылган Баһадир Бушман Тарханы да, хәтта Грузиянең патшабикәсе Тамара Түтие күзен ташлаган татар батыры Лачын Хисамины да үз халкы ил өчен җаннарын фида кылган тарихи каһарманнарыбыз Теләкәй, Күчем, Акай кемнәрне генә беләбез без. Булмаз димә бәбекәем, белмәгәнгә генә әкият. Кырыс чигенми торган, олы максатлы, киң кылачлы тарихи затлар, алтатарлар, азамат ирләр, буа алмас кылыч йөртә белгән беләкне Җәлилнең дигәннәре искә төшә бит. Милләт күңелендә аның һәр угылына урын булырга тиеш шул. Үз шәүләбезне үзебез үлчәп йөргәндә, бу тарих шамба балыгы кебек, учтан шуа да чыга. Әйбер ул елман дип аталу, ул кискен, нәрсәгә кирәк? Мисал өчен калкан бар, аттым. Да остан кисә аласыз. Шуны промазал, остан кисә аласыз. Аннан соң изгенә ул туры түгел. Шулай берсәгез. Аннан соң шулай да куллана аласыз теге атта чапканда. Ул белән икылышны да түгел. Теге тарихка игътибар итсәгез, элек 1552 елдан соң татарларга тимерче булырга тыелды. Тимерчеләр булмады, кылыч булмасын дип. Аннан соң безнең кылычларыбыз пычакларга, балталарга үзгәртелде, чөнки тимер бик кыйбат ия. Шул нисбәттән дөньяда бары тик 14 кылыч кына сакланды. Чын татар кылычлары иде. Татарда атлы ат белән, кош канаты белән, егет кылычы белән сынала диләр. Атсыз, ашсыз, кашсыз, кашыксыз калган халыкка кайдан дигән тормыш тәҗрибәсен тупларга, дөньяны җитәрлек микъдарда танырга, үз әкиятен тудырырга дигән. Нинди күпер салсаң, шундыйдан үтәрсең. Әмма чарасызлыктан бердән-бер иң гадел гамәл китап кушкан өмет бит. Нәрсәдән чыктык? Голливудка карасак, шит Марвел дөньясына карасак, анда бит Капитан Америка уйлап чыгарылган образлар бик күп. Һәм алар һәр вакыт безгә үрнәк була алмый. Шуңа күрә безгә үрнәк булырдай үзебезнең герой, каһарман кирәк. Һәм ул уйлап чыгарылган булса да, ул үзебезнеке. Үзебезнеке татар батыры. Чөнки хәзер нинди батыр бар? Камыр батыр, ул бик батыр түгел. Тукайбыз әйтмешли, җиһанда үлми һәрбер ыңгырашкан, юлны тапмый калмый һәрбер адашкан. Ышансаң ышан, ышанмасаң үзең уйлап кара. Ай үсәсен, көн үсеп, ел үсәсен, ай үсеп, туган батыр әкияте дөньяга килде.
Төп герой акыллы, матур холыклы, җыйнак, җитез, өлгер, кулыннан бар эш тә килгән, башына бар уй да җиткән, атта да чапкан, кылыч та уйнаткан, илен, җирен саклап, яклап, кара көчләргә каршы чыккан үз батырыбыз. Нам захотелось создать своего героя, который был бы популярным, который был бы интересным, был бы современным, потому что в нынешних реалиях детей ведь не обманешь. У них очень большая насмотренность, они смотрят YouTube-каналы, смотрят блогеров, смотрят интернет. И если что-то для детей создавать, нужно делать это качественно, на высоком уровне. Нәкъ менә татар баһадирларының җыелма бер образын туплаган, бар терәк билгеләрен үзенә җыйган әкият туды. Проектның үзәгендә 8 уклы йолдыз. Бу символ төп геройның киемнәрендә дә, әкият битләрендә дә, теләр-теләмәс җирләрдән күзгә чалынып ала. Ислам дөньясында һәр ир-егеткә хас булырга тиешле 8 сыйфатны — мәрхәмәтлелек, йомшаклык, юмартлык, гаделлек, сер тоту, шөкер итү, тугрылыкны гәүдәләндергән, татар күңеленә буй-буй булып яткан борынгы тугра. В исламе этот знак имеет очень большую силу, и есть такой историк Худяков, и в его очерках у наших батыров, в древности находили этот именно символ, этот знак. И этот знак в исламе он олицетворяет качество батыра, то есть это доброта, сострадание, терпимость, умение хранить тайны, любовь к Всевышнему, щедрость и преданность. И вот эти качества, эти ценности мы через сказку, через легенду, через наше направление в проекте мы несем в этот прекрасный мир. Бу тылсымлы әкиятнең сюжеты катлаулы һәм дә күп төрле. Икенче үлчәмдәге дөньяда, монда реаль тормышта булырга мөмкин хәлләр дә, фантазиягә корылган маҗаралар да, куркыныч эшләр дә, вакыйгалар да җитәрлек. Туган батыр 7 кат күкләргә дә менәчәк, җир астына да төшәчәк. Аңа акыл иясе, галим карт, курку белмәс дуслары да, тапкыр һәм дә сөйкемле кызлары да, төрле серле әйберләр, кулга ияләшкән кош-кортлар да ярдәмгә киләчәк. Әкият дияр идең дә Зөлфәт Хәким фәлсәфәсе айнытмаса, агымга каршы йөзсәң дә елга юлы шул ук кала. Кайларга таба йөзсәң дә ул гел үзенчә ага. Әмма яхшылык яманлыкны барыбер җиңәчәк. Моңа ышанычны һич тә җуярга ярамый. Мин кай вакыт уйлыйм, әгәр дә кешеләр бер-берсенә карата ихлас булсалар, бәлки дөнья бөтенләй башка юнәлеш алыр иде. Кеше бит гел алдый. Кеше гел алдый һәм кеше гел үзе дә алданырга омтылып тора. Бөтен дөньяны тәнкыйтьләп йөри торган кешедә ул чыршы бизи ул барыбер. Бары ышанасы килә. Ул кыш бабайга бары ышана, балаларына ереп булса да. Ул ышана иртәгә киләсе көн барыр яхшырак булыр дип ышана. Кешеләр бер-берсенә дөресен сөйләсәләр, тарихта башкача булыр иде. А вам какой эпизод больше всего понравился? Самой? Там был такой зверек, там чудовище, Зуркальтя называется. Так это вы его как бы визуально, да? Да, визуально мы его То есть придумал ты его, по-моему, Зульфат Хаким, да? Да, описание, да. Он очень и Радик Мухарлямович очень переживал, что это может быть какой-то отталкивающий негативный персонаж, что его будут бояться. Я говорю, нет, это можно преподнести его как какой-то комичный, безобидный. Но при этом Зульфат Хаким очень хорошо описал его внутреннее состояние этого животного. То есть мне было, не знаю, почему-то очень... Не то, что приятно, очень я сопереживала этому персонажу. Туган батыр әкиятен сынландырган рәсемнәр һәр баланың бай фантазиясен кузгатып, хәтфә яланнар уртасында утырган җил тегермәнле, мәчетле, имәнле авылына да бормалы инешләре, мыжгыган, кыштырдаган җәнле кош-кортлары белән бала чактан һәрберебезгә якын булган туган як табигатенә алып керә. Должен быть именно такой родной образ, который вот в детстве, вот в деревне татарской, когда ты проводил все каникулы, ты вспоминаешь эти деревянные домики, наличники на окнах все цветастые, какие-то крыши тоже там зеленые, красные.
Тик бездә яңа батыр туды. Ул намуслы һәм кыю туган батыр. Туган батырның елдан-ел кыюлыгы, тәҗрибәсе бу дөньяны сиземләве арта бара. 3 елдан соң кагаз битләренә сеңгән әкияттән балалар өчен күп серияле мультфильм төшерү нияте туган икән. Бүгенге көндә бу хыялны Мәскәүдә бик тә тәҗрибәле һәм данлыклы бер студия тормышка ашыра бара икән. Планируется сейчас произвести первый сезон, 52 серии 6-минутных. В течение 3 лет они должны быть завершены, произведены, и после этого выйдет на экраны полнометражный еще фильм. В чем особенность вот этого нового сериала? Вы как-то наверняка ведь уже представляете, так ведь? Особенность нашего сериала, если говорить про производство, то это высококачественное трехмерное кино, близкое к полнометражному качеству, то есть к тому, которое вы видите на экранах кинотеатров. Это уникальный проект в этом смысле в том числе. В концепцию заложены основные, в общем, такие мифические персонажи татарского эпоса, но узнаваемые и за пределами Татарстана. То есть, допустим, если есть в Татарстане есть албасты, в русских сказках есть Баба-Яга. То есть и образ совершенно понятный, кто это такая. И так далее. Конечно, мы старались концентрироваться не только на сказочной составляющей, то есть она идет таким легким, фэнтезийным элементом, но сериал выглядит при этом реалистичным. То есть это такое условное средневековье, условно понятное время, и дети в него будут погружаться и чувствовать там, с одной стороны, близость к своим обычным, реальным каким-то взаимодействиям, то, к чему они привыкли, родители, друзья, какие-то интересы, какие-то активности, и при этом какие-то интересные мифические, сказочные, волшебные какие-то персонажи, с которыми они тоже встречаются, и с которыми как-то тоже у них происходят какие-то действия. В общем, примерно так это сделано. Очень много времени идет на поиск, изучение материала, художники, мы изучаем костюмы, изучаем местность, изучаем быт, да, и стараемся быть очень идентичными и к татарской культуре, и к мировой культуре. Поэтому подготовка к таким проектам идет очень большая, и это не сразу делается. Чтобы сделать один персонаж, у нас уходит порядка 4 месяцев. Это один персонаж. Yüzü, sını, kiliş, kilbeti, kiyimi, salımı, başka sıfat rəvişləri barsı da sizniki, tatarnıqı bular dilər. Avlarımızın ғırıf qədətləri, tabiqəti, kişiləri, xılqı, oyunları, jırları, məclisləri, yumşaq yağımlı söyləşləri, bütün barlığı bilən tatar ruhun yana tuğan əkiyyətləri bizgə, Сүрәтчеләрнең кыю фантазиясе, дөньяны мөстәкыйль, үзенчәлекле итеп күрә алу сәләте дә иш янына куш килсә, ниһаять, бәлки, татарны бар төрки дөньяга күрсәтерлек, танытырлык, матур бер иҗат җимеше туар. Төн уртасына таба тулган ай астында туган батыр Кайнар тауга җитте. Һәм аттан төшмичә генә мәгарә каршында язмышның бәһәсез бүләген көтте. Нинди моңлы, нурлы, киң һәм дә тирән бит бу әкият бәллүе. Дәү әни әкиятләре тылсымына бирелеп, бар балалар изрәп тыңлыйлар. Синең гаделлек кылышың бар. Ул синең үзеңдә, ул синең рухың, ул синең эчке баганың. Мондый асыл әкиятне без дә күптән көткән идек. Аның иң якты хыялы балалар дөньясын кояш хәзинәсе шикелле, яңа тын, яңа нур, яңа кырылыш хакына яктыртырга. Әлфинур ханым, без дә дөрес юлдан барабызмы соң? Туган батыр кебек. Әйе, без чыннан да бик дөрес юлда дип уйлыйм. Мин бу батырны, туган батырны бик күптәннән көттем. Ул безгә бик кирәк иде, һәм бик кирәк чагында ул килеп тә чыкты. Без чыннан да әкиятләр белән үзебезнең халкыбызны, үзебезнең сабыйларыбызны, үзебезнең нәниләребезне менә шул туган батырга карап, яхшылыкка омтылырга тиешбез. Батырлар өлеше җирдә, сүздә, хәтердә менә шулай калырга тиештер. Бирәсе килгән колына
Шығарып қояр юлына диләр, нәкъ менә явыз кешеләр белән көрәштә җиңеп чыгар өчен. Һәр әкиятнең үз чарасы, үз юлы, үз күрсәтмәсе бар. Бәлки бүгенге глобальләшү казанында кайнап күбеге чыга барган халыкларга да үз даруын, үз дәвасын, үз әкиятләреннән табасыдыр. Бәлки бу әкияти дөньяда яшеренгәндер аның авыруы да, аның җанга сихәте дә. Әмма серле янчыкны ачмыйча гына, дию пәриләребезне җиңмичә генә, сусаубызны басмыйча гына, чүмештән эчмичә генә, мыекларыбызны чылатмыйча гына, бу тормыш дөрестлегенә инанып булмастыр.